Россия базарынан шет ел товарлары ките, или біз жетіштірушілері алдында яңа мөмкинлекләр барлыққа келді. Күн күріш химиясы һәм косметика әйберләре эшләп чыгарушы предприятиедән чираттагы репортаж. Россия базарында шет ел товарлары кими, үзебезнең эшмәкәрләргә продукция җитештерүне арттыру өчен мөмкинлекләр артты. Россиядә көнкүреш химиясе, косметика әйберләренә кытлык көтелми. Зур һәм кече предприятиеләр әлеге тармакта нәтиҗәле эшли. Менә бу компания исемлегендә 50 төрле товар бар. Көнкүреш химиясе, чәч, тән өчен косметик әйберләр, башка уникаль продуктлар да бар. Универсальное моющее средство, им можно и постирать, и полы помыть. Универсаль юу чаралары белән кирләрне, идәннәрне юарга, киемдәге тапларны бетерергә була. Шулай ук бездә май тапларын бетерү әйберләре, төрле сөрткечләр, мазь эшләп чыгарыла. Товарлар Калининградтан алып, Көньяк Сахалинга кадәр җибәрелә. 370 компания белән хезмәттәшлек итәләр. Көнкүреш химиясе һәм косметикадан тыш, Казан эшмәкәрләре автоюгычлар өчен махсус чаралар җитештерү белән дә шөгыльләнә. В нашем ассортименте порядка 25 видов профессиональной бесконтактной автохимии. Безнең ассортиментта автохимиянең 25 төре, 40-ка якын автокосметика бар. Без автоюгычларда кулланыла торган чараларның барысында диярлек эшләп чыгарабыз. Бөтен Россиядәге кулланучылар заказларын үтәбез. Товар җитештерү лабораториядә башлана. Шималның әзер продукциянең сыйфатын контрольдә тоталар. Яңа линияләр булдыру белән дә шөгыльләнәләр. Яңа рецептлар уйлап табалар. Эшмәкәрләр импортлаштыру сәясәтен актив рәвештә алга этәрә. Можно сделать рецептуру, как раз таки этим мы сейчас занимаемся. Рецептура ясарга була. Нәкъ менә хәзер шуның белән шөгыльләнәбез. Ул тулысынча үзебезнең Шималдан эшләнә. Продукциянең үзенчәлекләрен саклап калганда, кулланучы акчадагы аерманы сизмәячәк. Бу шактый арзанга төшә. Шимал үзебезнең илнеке, бәяләр валюта курсына бәйле түгел. Компания санкцияләрдән кыенлыклар кичерми, киресенчә җитештерүне арттырырга җыена. Төрле крем, лосьон, бальзам, һава ароматизаторлары эшләп чыгарыла. В связи с уходом импортных брендов сейчас на рынке открывается очень много ниш. Шит ил брендлары китү сәбәпле базарда күп урыннар ачыла. Безнең планда төрле һәм яхшы сыйфатлы продуктлар җитештерү, бәяләр дә тотрыклы арзан булырга тиеш. Көнбатыш товарлары акрынлап кибет киштәләрен бушата. Россия бизнесы өчен ул яңа мөмкинлекләр ача. Безнең җитештерүчеләр шуннан файдаланып, киштәләрне үзебездә җитештерелгән продуктлар белән тутыруга йөз тота. Фарис Мөхәммәтов, Ия Кисицына, Линар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары.